Сәлем кызлар малайлар. Сез тылсымлы бармакларыгыз белән пластилиннан мөләйим сыннар ясарга әзерме? Алайса башлыйбыз. Бүген безгә кунакка шаян, шул бер җәнлек киләчәк. Аның кем икәнен сез үзегез беләчәксез. Башта пластилин әзерлик. Бүген безгә кызгылт сары, аксыл күрән, ак кара пластилин кирәк булыр. Шулай узын агач таякчык белән стек, ягъни пластилин кисү өчен кулланыла торган җайланманы да әзерләп куярга онытмагыз. Булды, дуслар, әйдәгез башлыйбыз. Сез табышмаклар яратасызмы? Алайса тыңлагыз. Кош түгел оча, ябалактан курка, шикләүне ярата, сызгырса, урманны яңгырата. Кем икән ул? Әйе, дөрес, ул тиен. Ярый, дуслар, әйдәгез башлыйк. Беренче шитеп кызгылт сары пластилиннан зур булмаган шорчык ясыйбыз. Аны алып куеп торабыз. Аннары нәкъ шулай ук итеп тагын бер, ләкин зуррак булган шорчык ясап, ансын да читкә алып куеп торабыз. Кызгылт сары пластилинның якынча 4тән 1 өлеше калды. Аннан без кечкенә шорчык ясыйбыз һәм шул шорчыкны бармакларыбыз белән очлы башлы озынча детальгә әйләндерәбез. Ул очлы өлеше сынның муены булачак. Әйе, дуслар, бу тиеннең гәүдәсе. Ул кызгылт сары армудка охшаган. Шулай бит? Мин дә шулай уйлыйм. Хәзер мин икенче кечкенә кызгылт сары шорчыкны дәгәрәтәм. Булар шикләү эзләп, бер ботактан икенче ботакка җиңел генә сикереп йөрүче җитез дустыбызның тәпиләре булыр. Аларны баш бармагыбыз белән менә шушылай бастырып, гәүдә астына ябыштырабыз. Икенче шорчыкны да нәкъ шулай ясап беркетәбез. Шәп. Хәзер өскә тәпиләрен ясыйк. Зур булмаган пластилин шорчыкны бүлеп алды, аны кулың белән кагаз бите ярдәмендә буйчыкка әйләндер. Аннары детальның бер башын очлырак итеп яса. Нәтиҗәдә менә шушындый кишер килеп чыкты. Аны очлы башы белән гәүдәгә беркет. Менә шулай. Тәпинең киңрәк башын сынның ишенә куй. Шулай итеп икенче тәпи дә үз урынын алды. Менә шушындый кызык сын килеп чыга. Мин тиен турында үзем табышмак уйлап таптым. Тыңлап карале, дустым. Аның койрыгы ялкын кебек үзенә тартып тора. Шәп табышмакмы? Әйе, чөнки бу мөләйим җәнлекнең койрыгы чыннан да бик матур, зур һәм йомшак. Нәкъ менә аның ярдәмендә тиен биек бер ботактан икенче ботакка шулай оста итеп сикерә ала. Әйдә, тизрәк алдан әзерләп куйган пластилин кисәген алда, аннан башлары очлы булган зур буйчык яса. Матур кызгылт сары толкын барлыкка китереп, аның башларын төрле якка бөгеп куй. Шуннан соң гәүдәне күтәреп, койрыкны беркетеп куясыбыз гына калды. Менә шулай кырыйларын тигезлә, өчен менә шушылай бөгеп куй, шәп килеп чыга. Сыныбызны тагын нәрсә белән бизик икән? Әйдә, тиенебезгә матур галстук ясыйбыз. Кызгылт сары пластилин алып куеп тор. Кара, мин алдан ук 2 төрле зурлыктагы шорчык ясап куйдым. Аннары ак пластилинны алды, бер кисәк бүлеп алып, аны әйбәтләп әвәлә. Бу пластилиннан шорчык яса, аннары аны ясый. Хәзер аны 3 почмак яки тамчыга әйләндереп, гәүдә өстенә ябыштырып куй. Менә шулай. Очлы башы аска карап, бераз гына бөгелеп торырга тиеш. Шәп килеп чыга. Афәрин, дустым. Менә тиен йонының ничек кабарып торганын күрсәтер өчен галстукка сызыклар ясыйбыз. Менә бик матур килеп чыга. Булды. Тукта. Аның башы кайда соң? Әйдәгез, дусларым, тизрәк ясарга кирәк. Моның өчен алдан әзерләп куйган кызгылт сары пластилин шорчыгыбызны алабыз. Менә шушылай аны озынча итәбез. Бармакларыбыз белән аннан яссырак деталь ясыйбыз. Хәзер аны гәүдә өстенә ябыштырабыз да кырыйларын тигезләп чыгабыз. Минем йомыркага охшаган деталь килеп чыкты. Синең кызык инде, шулай бит? Тиен турында тагын бер шигырь исемә төште әле. Тиен җырлар җырлаган, шикләүкләр ашаган, шикләүкләр гади түгел, кабыклары алтыннан. Кызлар, малайлар, сез тиен турында нинди шигырьләр беләсез? Бүгенге кунагыбызның тешләре чыннан да аппак, бик үткен бит. Шуңа күрә тизрәк ак пластилинны әвәләп, аннан 4 почмак ясыйбыз. Һәм тиеннең битенә ябыштырабыз. Стек белән бу детальне менә шушылай 2гә бүләбез. Хәзер тиенебез нарат күркәләрен кимереп, яраткан шикләүкләрен ашый алачак. Кунагыбызның яңаклары булачакмы? Әлбәттә инде.
Аның өчен без аксыл күрән пластилинны алабыз да, аны икегә бүләбез. Һәр кисәктән тамчыга охшаган матур детальләр ясыйбыз. Һәм киң башлары белән сынның тешләре өстенә ябыштырабыз. Икенче тамчыны да нәкъ шулай ук итеп беркетергә кирәк. Шәп. Менә була әзер. Әйдәгез хәзер аның күзләрен ясыйк. Кайсы пластилинны алабыз? Дөрес, ак төслесен. Чын сынчылар кебек, ике кулың белән ике шарчык тәгәрәт. Аннары бармакларың белән менә шушындый кичкенә генә чокырлар яса. Менә шулай. Хәзер шул шарчыкларны бармакларыбыз белән кысабыз да чокырларга ябыштырабыз. Бераз гына килеп чыкмаса борчылма, аны кире алып төзәтеп була. Менә шушылай итеп. Булды. Ак түгәрәкләрдән соң без һәр вакыт күз караларын ябыштырабыз. Моның өчен кара пластилиннан ике кичкенә шарчык тәгәрәп, аннары кашларын ясыйбыз. Аларны беренче итеп ябыштырырга кирәк булачак. Моның өчен калган кара пластилинны 3-кә бүләбез. Ике кисәктән киңлеге дә, озынлыгы да бер булган буйчыклар ясыйбыз. Аларны күзләр өстенә ябыштырырга кирәк булачак. Менә шулай. Булды. Кулга тылсымлы таякны алыр вакыт җитте, дустым. Нәрсә турында әйткәнемне аңладыңмы? Тизрәк очлы таякчыкны ал да күз каралары өчен тишекләр яса. Аннары күзләр һәм яңаклар арасында да бер тишек ясарга кирәк. Монда без кара пластилиннан ясалган борынны ябыштырачакбыз. Очлы таякчык белән борын тишекләрен ясыйбыз, тиеннең яңакларын бизибез. Нәкъ менә шушы тишекләрдән аның мыеклары үсә. Алар тиеннең виброслары дип атала. Берәр нәрсәне онытмадым микән, дустым? Ничек уйлыйсың? Ой-ой-ой, тиеннең колаклары. Аның бик матур шуклары була бит. Калган пластилиннан башта кишерләр яса, аннары бармакларың белән уртасына бераз гына басып ал да, һәм тор башы белән ябыштырып куй. Минем арттан кабатла. Булдырасың, дустым. Менә тиенебезнең икенче колагы да әзер. Булды. Стек белән сылукайыбызның колаклары, койрыгы һәм тәпиләренә сызыклар яса. Җитез тиенебез безнең әзер. Әфәрдин, дустым. Тупланмаңда ничәсен булды инде? Алар тагын да күбрәк булачак. Чөнки тиздән без синең белән тагын күрешербез. Хуш-хуш.